Бүгін 24 май жұмға эфирда Собад оқынары телевидениесі. Отна информацион программасы студиясына сізні мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш, бүгін біздің шығарылышта. 26 майда районның 6 майданшығында бірдем алдан тауыш беру күні ұйыштырыла. Мұнда бірдем Россия партиясынан Татарстан Республикасы Дәулет Советына депутатлыққа кандидатлар ашықтанаша. Шәмәрдәндә җилләткеч һәм климатик системалар җитештерү цехы ачылды. Каләм тирбәтүче укучыларның иҗат эшләренә сырлы каләм бәйгесендә бәя бирделәр. Ә хәзер барсы турында тулырак мәгълүм булганча, агымдагы елның 8 сентябрендә бердәм тавыш бирү көнендә Татарстан Республика парламенты Татарстан Республикасы Дәүләт Советына сайлаулар узачак. Бердәм Россия партиясыннан булган депутатлыкка кандидатлар булып, безнең 49-нчы Мамадыш сайлау округында Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннеханов, Мамадыш муниципаль районы башлыгы Анатолий Иванов, җаваплыгы шикләнгән Транслом переработка җәмгыяте генераль директоры Марат Галиев, җаваплыгы шикләнгән Белем РУ җәмгыяте җитәкчесе Раил Гатауллиннар тора. Алар өчен 26 май көнне бердәм алдан тавыш бирү үткәрелә. Саба районында 6 җирлектә сайлау участоклары эшләячәк. Районыбызның Шәмәрдән авылында җилләткеч вентиляция һәм климатик системалар җитештерү цехы ачылды. Әлеге проектны Казакъстаннан килгән инвесторлар гамәлгә ашыра. Бу турыда тулырак Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Шәмәрдәнгә вентиляция һәм климатик системаларны җитештерү цехын ачарга баргач, беренче булып Рамил Байгузинны очраттык. Бу цех иң беренче вакытта кешенең гомерен саклый торган вентиляторлар җитештерү буенча эшләнә торган цех. Чөнки кешенең гомереннән кадерле нәрсә юк бу дөньяда. Пожар вакытында бик күп кеше газлы һава сулап һәлак булалар. Шуңа күрә пожар вакытында иң беренче автоматически срабатывает шушы безнең вентиляторлар, дымоудаление дигән вентиляция инде ул. Бөтен әшәке һаваны һавага чыгарып, кешенең гомерен саклап кала торган. Рамилнең фикер сөреше бик тә уңай тәэсир калдырды. Чыннан да, кешеләрнең язмышын һәрвакыт кайгыртып яшәү, хәвеф-хәтәр булганда ярдәм итү кирәк. Шәмәрдәндә цех өчен моңа кадәр буш торган сәнәгать майданчыгы үзгәртеп корылган. Цехның чисталыгы, биредәге эш тәртибе сокландырды. Һәр нәрсә үз урынында. Казаклар эшли белә инде дисәк тә, алар моңа японнардан өйрәнгәннәр икән. Всегда работали в Казахстане, для Казахстана. И в прошлом году был визит Раиса Нургалиевича в наш завод. Ему понравилось, он к нам отправил на, скажем, обмен опытом специалиста из Казани, который владелец здесь какого-то завода. И как-то вот так и познакомились. И мы изначально хотели открыться в Москве. Но после этого знакомства подумали, в принципе, Казань не так уж и далеко. И как-то нам показались условия более комфортные. Ну и народ все-таки по менталитету, по духу ближе. Поэтому все-таки выбор наш пал именно на Татарстан. И мы решили открываться здесь для того, чтобы продавать Москву и на всю Россию. Условия очень хорошие, комфортные. То есть чувствуем поддержку, помощь со всех сторон. Конечно, большое спасибо за это нашему, я не знаю, как у вас называется, ну, в общем, здесь, конечно, полностью произведена локализация, мы будем усиливать, то есть местное содержание. Конечно, да, есть на сегодняшний день, что какие-то запчасти мы берем с других мест, но не все сразу. Потихоньку местное содержание мы будем развивать. И работники, если мы вначале привезли сюда каких-то уже специалистов готовых, то на сегодняшний день это уже местные ребята с ближайшего населенного пункта. И я надеюсь, что будем расширяться именно благодаря этому. Дөрестән дә, биредәге тәртип һәм чисталык хакында кат-кат сөйләргә кирәктер. Нәкъ менә шулай эшләү аларга дөнья базарында күпчелек технология өлкәләрендә лидерлык позициясына чыгарга булышлык иткән. Аптекадагы кебек чисталык һәм тәртип продукцияның нигезе. Вентиляторлар җыючы һәрбер кешенең алдында менә шушындый инструментлар тораша икән. Мәсәлән, менә бу ачкычның монда юклыгын ул шул арада күреп алачак. Ә инде кайда киткәнен ул шул арада беләчәк. Монда инде бер кеше дә бернинди инструментта эзләп йөрмәячәк. Без аны яңадан урынына куябыз.
Районыбыз башлыгы Рәис Минниханов һәм компанияның генераль директоры Нургали Буксиков җитештерелә торган продукцияны карап, цех буйлап танышып чыктылар. Яңа төр продукцияга дөнья базарында сорау күп булачак. Җитештерүчеләр моңа нык ышана. Инде беренче төр товар Башкортстан Республикасына озатылган. Мен бу компанияда булдым, Бишбида. И миңа эшнең оештырылуы бик катышады. Дөрестән дә анда күп сөйләп була бу мәсьәлә буенча. Һәм инде сыйфатлы продукция, вентиляцияларны ясаучылар күп. Булар төптән үзләре күп эшләрне эшлиләр. Һәм инде үзләре шуклап чыгаралар. Шуның өчен бөтен кешегә сыйфатлык кирәк. Мин уйлыйм, бу сыйфатлык белән безнең киләчәктә республикабызда төзелешләребез күп. Безнең республикага түгел, менә инде беренче сатулар күрше безнең регионнарга сатыла, Уфага күп өлеш, мин уйлыйм, Мәскәүгә сатылыр дип. Булар белән безнең менә яңа технопаркта инде алардагы булган кебек заводны булдырасы килә иде. Һәм инде аларның да шундый хыяллары бар. Башта менә шәп карар кирәк. Беренчедән ничек без алар керәләр, ничек сату итәләр, инде дөрестән дә шушы Россия Федерация буенча сатулар матургана булса, һәм инде җыю комплектация безнең шунда. Һәм инде хыял улыдан һәм булып чыгар дип тә уйлыйм. Потому что кая тәртип, ул шунда сыйфат. Сыйфат булган икән, бөтен кешегә сыйфатлы кирәк. Рәис Нургалиевич, менә иң беренче безне журналистларны мондагы тәртип бик кызыксындырды инде. Менә булар шушлай башлап җибәрделәр. Бу соңга кадәр менә аларның эшләре дәвам иткәндә шушлай барырмы икән? Сез ничек уйлыйсыз? Менә бу тәртип, менә бу лентадан кирмәскә, монда басырга, монда басырга. Ну, мин үзем булган аларда булганда ул дөрестән дә шулай иде. И алар шуны белән алалар. И ул бөтен җирдә кирәк. Тәртип булса, урамда да безнең бөтенебезгә ташый тәртип булса, өйдә дә шулай булса, шуны инде ул таләп беренче булырга тиеш. Әйе, Казакъстанның Алмата шәһәре белән Татарстанның Саба районы киләчәккә кулга-кул тотышып, эшләргә озын юлга чыкты. Хәерле эшләр булсын. Иртәнге 7-дә подъем, кичке 10-да отбой һәм көн дәвамында тактик әзерләнүләр. Саба районы мәктәпләренең 10-нчы сыйныфында укучы егетләр һәм кадетлар бу көннәрдә армия кануннары буенча яшәде. 3 көнгә сузылучы мондый хәрби кыр җыеннары мәгариф бүлеге тарафыннан ел сайын үткәрелә. Табигать шартларында егетләрнең зур сынау үтүләре турында алдагы хәбәребездә. Палатка, учак, хәрби күнекмәләр, мәктәп программасы нигезендә алып барылучы хәрби белем бирү фәненең гамәли өлеше нәкъ менә шулай табигать шартларында барырга тиеш. 5 көннең 2се мәктәп күләмендә узган, калган 3се табигатьтә. Җыеннарның тантаналы ачылышында район һәм хәрби комиссариат җитәкчелеге дә катнашты. Рейс! Первое! Равнение на середину. Товарищ майор! Поздравляю вас с открытием учебно-полевых сборов. Ура! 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 Молодцы, хорошо отвечаете. Вольно! Вольно! Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закиров егетләрне бу зур бәйрәм белән котлады. Һәр егет мондый сынауны үтәргә, илен сакларга әзер булырга тиеш дип белдерде. Тантаналы ачылышта хәрби ветеран диңгезче моряк Илдус Галиев та үзенең үгет-насихәтләрен җиткерде. Укучылар табигать шартларында яшәү күнекмәләрен үзләштереп, тактик әзерлекне камилләштерәчәкләр. Мондый өйрәнүләр нәтиҗәсендә егетләр мәктәп баскычларыннан ук туган ил каршында булган изге бурычларын танып беләләр. Моннан тыш әле алар мөстәкыйль яшәүнең ни икәненә дә төшенәләр. Биредә әтиләр, әниләр юк. Һәр мәсьәләне үзеңә хәл итәсең. Армия сафларында нинди тәртип белән яшәсәләр, монда да шундый ук таләпләр куелган. Шушында алган белемнәре, туплаган тәҗрибәләре армия тормышында гына түгел, көндәлек тормышта да кирәк булачак. Икенче көнне хәрби өйрәнүләр дәвам итте. Егетләр чын Калашников автоматыннан атуда үзләрен сынап карады. Мондый мөмкинлекне укучыларга җитәкчелек инде берничә ел рәттән тудыра. Поздравляю с закрытием военно-полевых сборов! Ура! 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 Молодцы, хорошо отвечаете! Служим России! Вольно!
Хәрби кыр җыеннарының ябылуына район башлыгы Рәис Минханов та килде. Ул егетләрне солдат шыныгуы алдыгыз дип котлады. Монда әзерләп җибәргән әти-әниләренә, өйрәткән укытучыларга рәхмәтләрен ирештерде. Укучылар биредә ирешкән уңышлары өчен бүләкләр һәм грамоталарга ия булдылар. Һәм шушы балалар солдат шинелен кияргә бүгеннән үк әзер һәм ил тынычлыгын да курыкмыйча алар кулына тапшырырга мөмкин дияргә була. Саба районында каләм тирбәтүче мәктәп укучылары өчен күп еллардан бирле серле каләм бәйгесе оештырылып килә. Аңа нәтиҗәләрне дә Казан Федераль университетыннан профессор, доцент укытучылар ясый. Бу атнада җиңүчеләр ачыкланды. Бүләкләү чарасыннан киләсе сюжет. Мөлдерәмә тулы күңелләрдән ага җылы хисләр ташкыны. Яз, наз көткән бөтен сабаларны ямап алган иҗат ялкыны. Сабадагы балалар иҗат үзәгендә тагын зур бәйрәм. Бирегә Васил Гарифуллин исемендәге Саба муниципаль район күләмендә үткәрелә торган серле каләм бәйгесенең йомгаклау турына җыелганнар. Бәйге 2008 елдан башлап уздырыла. Әлеге иҗат бәйгесендә Саба төбәгендә яшәүче укучыларның иҗаты белән танышып, алар язган шигырь хикәяләр, репортаж, мәкалә зарисовкаларны укып бәялиләр. Әйе, фикерли белү, үз каләмең аша шул фикерне башкаларга җиткерү зур талант сорый. Серле каләм бәйгесе дә бик күп балаларның күңеленә иҗат орлыклары сала. Быелгысы да жюри хузурына 60-тан артык язма эш тәкъдим ителгән. Шул язмалар арасыннан иң дигәннәрен сайлап алу җиңел булмады диләр оештыручылар. Ел сайын оештыручы әлеге бәйрәмгә Казан каласыннан мәртәбәле кунаклар кайткан. Казан Федераль университетының милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы мөдире, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Васил Гарифуллин, КФУ доценты, филология фәннәре кандидаты Рәсимә Галиева, Ялкын журналының бүлек мөдире Айгөл Абдрахмановалар. Сабага чынлап та мин ел сайын менә кимендә бер тапкыр шушы иҗади бәйгегә кайтам инде. Мин туган ягыма кайтам. Чөнки Саба миңа иҗат канатлары куйган урын. Мин мәктәп елларыннан биредә редакция белән хезмәттәшлек итеп, язышып, редакциядә яшь булып, шушылай иҗатка килгән кеше һәм инде студент елларында шушында практика узган кеше һәм шушы Саба мәктәбен, Саба журналистикасы мәктәбен узган кеше. Һәм бу мәктәп мин бар һәм бүгендә яши дип әйтер идем. Һәм бу бик көчле мәктәп, Саба журналистлары. Ул Сабадан үзендә генә түгел, республикада үзәктә бик актив эшләр һәм иң күренекле журналистлар буларак бүген бөтен татар матбугатын, татар журналистика дөньясын яңгыратып торалар. Һәм инде аның киләчәге дә күренеп тора. Әгәр менә шушы бу серле каләм инде ничә еллар буе дәвам итә икән, һәм инде аның җиңүчеләрен без ел сайын яңадан яңа кешеләр җиңүчеләр арасында күрәбез һәм ул җиңүчеләрнең кайберләре инде журналистиканы чынлап торып һөнәр буларак сайлый икән һәм безнең студентлар да булып китә икән. Бу инде Сабаның иҗат шишмәләре әле мул, саепмый һәм киләчәге бар дигән сүз. Менә ниһаять дулкынландыргыч мизгелләр килеп җитте. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, районыбызның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Саба таңнары газетасы мөхәррире Рөстәм Исмәгыйловлар төрле номинацияләрдә җиңүчеләргә бүләкләр тапшырды. Дилә Мәүлитова, Фирүзә Каюмова, Айдар Вәлиев, Алина Әхмәтҗанова язмалары беренче урынга чыкты. Әмінә студентлар һәм эшләүче яшьләр арасында иҗади язмалар номинациясында Рифнур Гайнетдинов белән Резида Гыйниятовалар икенче, өченче урынны бүлештеләр. Конкурс нәтиҗәләрен тыңлавы ук һәр кемгә кызыклы иде. Рәсимә Галиева исә айрым фактларга тукталды. Авылда яшәүче ерак әбиләрдә ремонт башлап җибәрдек әле. Безнең күп мөһимлек калганды. Эш югында эшләп йөрмәсәгез инде дип күп меңгә каршы килеп карады да әби җиңә алмады. Ne gözüm aşağıdan indi benim eni. Elle benim aşağımma, başına bir ötüldü mü, tutatım dime. Töbüne düşmüşe tutamayı, ebeyim etmişlik. Remont, buğaça remont, yasıyız, buğaça yasıyız. Şolar ettim, jeygi yanılsın bayı, ebiyle de remont ösa bilen başlanıp gitti. Журналистика белән узган елдан кызыксына башладым. Инде бу минем икенче тапкыр серле каләмдә катнашуым һәм бу ел мин Илһам конкурсында лауреат булып кайттым. Казанда
Ниче уйлыйсың? Киләчәктә журналистика белән үзеңне бәйли алырсыңмы? Әлегә киләчәккә әйтә алмыйм. Журналистика белән бик кызыксына мине журналистика белән. Быелгы Гран-при иясе Кибәче урта мәктәбеннән Илзия Гатиятова. Ул киләчәктә үзен журналистика белән бәйләргә уйлый. Әлбәттә, мин инде бу әсәрләр каләм бәйгесендә беренче елны гына катнашуым түгел. Мин монда инде бик күп еллар катнаштым. Теге елны беренче урын алган идем, аны алда икенче дәрәҗәдә диплом белән бүләкләндем. Һәм инде әлбәттә шушы күп тапкырлар катнашуымның иҗатымның нәтиҗәсе булды дип уйлыйм. Дөньяның һәр мизгеленең кадерен белеп, һәрбер матурлыгын күреп яшәргә, иҗат итәргә язсын безгә. 8-нче елдан бирле Яшьләр эшләре һәм спорт берлеге шушы серле каләм бәйгесен үткәреп киләбез. Инде менә 10 елдан артык вакыт үтеп киткән. Шушы серле каләм бәйгесендә катнашкан, җиңгән кешеләр алга таба үзләренең көчләрен алтын каләм бәйгесендә санап карый алалар инде. Бу конкурста алтын каләм конкурсында җиңгән кешеләр журналистика факультетына Казан дәүләт университетының льготный условияларда укырга керә алалар. Инде безнең төп үзебезнең уйлаган фикерләр ул инде менә шушы районыбызда шушы өлкәдә талантлы яшьләрне, балаларны барлау һәм инде менә шушы конкурслар аша алга таба аларны үстереп җибәрү. Менә шушы максаттан без инде ел сайын шушы конкурсны үткәреп барабыз. Менә бүгенге конкурс тамам. Аның нәтиҗәләре сезне канәгатьләндерәме? Чыннан да бүген конкурс тамам. Монда әйтелгәнчә инде 50-дән артык эш кабул ителгән. Бу инде районыбызның 50-дән артык төрле яшьтәге яшьләре монда үзенең көчен куйган дип әйтергә кирәк. Инде алга таба да бу конкурслар дәвамлы булыр дип ышандырып каласы килә. 2019 ел серле каләм бәйгесенең нәтиҗәләре белән без бик канәгать. Монда инде жюрида Казаннан килеп билгеләде аларның эшләрен. Алар да инде үзләренең тарафтан эшләрнең югары дәрәҗәдә икәнен билгеләп үттеләр. Җиһанда изге Рамазан ае тантана итә. Бүген аның 19-нчы көне. Ураза тотучы мөселман дин кардәшләребез арасында күмәк ифтар ашлары үткәрү, аларда катнашу матур юнәлеш алды. Чираттагы хәбәребез шундый чарадан әзерләнде. Байлар сабасы үзәгендәге хәләл таң кафесында кичләрен гел кешеле, ишекләр дә ябылып тормый диярлек. Ураза аенда ифтар ашлары үткәрү биредә гадәти юнәлеш алды. Шушы көннәрдә Ак калфак оешмасы хатын-кызлары, районыбыз мөслимәләре анда авыз ачтылар. Рамазан ае аларны бер табын артына җыйды. Очрашуна сезнең хезмәтегезне зурлап, Ак калфак дип аягына барсак та Аллага шөкер. Матур эшләрегезне күреп сокланабыз, сөенәбез. Шулкадәр матур итеп тырышып эшлисез. Халкыбыз дип, милләтебез дип, урыф-гадәтләребез сүнмәсен. Балалар белән бик матур эшләребез бар. Менә шуңа күрә әйдәгез бергәләп менә ифтарда җыелыйк әле, бергәләп шушы матур айны бергәләп искә алыйк дип, яңадан бер эшләгән изге эшләребезнең берсе булсын дип бергә җыйналдык. Менә инде бүтән теләгәнлекләребезне кабул булсын иде Рамазан айларында тоткан уразаларыбыз, теләгәнлекләребез. Һәм инде бездә бүген зур бәйрәм дип тә әйтеп була. Безнең чакыруыбызны кабул итеп, бүген бездә зур кунагыбыз бар. Сәйдә апа бар, без аны бик көттек. Шулай бит, районыбыз белән. Инде ул безнең мөгаллимәбез дә, безгә юл күрсәтүче дә, дини дәресләр буенча да, гомумән мәдрәсәләрдә укыту буенча да аның сүзе, әйткән вәгазьләре, нәсихәтләре кыйммәте зур. Шуңа күрә без аны бик яратабыз. Менә инде читтән генә без аны күзәтә идек, укый идек, ярата идек. Бүген Аллага шөкер, ул безнең янда юлны үтте, безгә килде. Аллага рәхмәте булсын. Ислам кануннарын улылап яшәүчеләр изге Рамазан аеның һәр көнен изге гамәлләр кылып, улылап үткәрәләр. Авыл мәчетләрендә, шәхси хуҗалыкларда ифтар ашларында катнашалар, аралашалар, яңа гыйлемнәр туплыйлар. Бүген дә башкала кунагы мөгаллимә Сәйдә Абыстай Аппакова сабагаларга Коръән укыды, үтемле вәгазьләрен ишеттерде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hürmetli tuğanlar sağ selamet kine kelip jettiniz mi? Bugünkü uchrashuvimiz bizning şul kadarli baxtli mezgillar
Тағы да шулай очраша торган мәҗлесләр булса иде. Табын артына ифтарга җыелучылар Сәйдә Бустайның һәр сүзен йотлыгып тыңладылар. Кызыксындырган сорауларына җаваплар алдылар. Соңыннан бергәләп авыз ачтылар. Оештыручыларга зур рәхмәтләр әйтеп таралыштылар. Май айында 90 яшын билгеләүчеләр сафына бу атнада тагын бер юбилер өстәлде. Иләбәр авылында гомер итүче Миннебикә апа Хадиева район җитәкчеләре кулыннан ил башы һәм район хуҗасы исеменнән котлаулар кабул итеп алды. Миннебикә апа, ассаламу алейкумнар. Бәйрәмнәрең белән, юбилейларың белән сине котлыйбыз. Рәхмәт. 90 яшьлек туган көне белән Миннебикә әби Хадиеваны котлап район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов иң мәртәбәле бүләк Россия президенты Владимир Путинның открыткасын тапшырды. Район башлыгы исеменнән җылы юрган бүләк итте. Миннебикә апа, бик зур рәхмәтлебез инде. Сезгә, сезнең яшь кешеләргә сугыштан соң елларда илебезне аякка бастырганы өчен. Юбиляр ихлас матур теләкләрне һәм бүләкләрне Эзмә авыл җирлеге башлыгы Альмир Шәйхетдиновтан, социаль яклау бүлегеннән вәкил Рөстәм Равилиннан кабул итеп алды. Миннебикә әби Хадиева эше белән дә, ашы белән дә туган җиренә тугры калган бәхетлеләрнең берсе. Шушы Иләбәр авылы кызы ул. Яшьли сөйгән яры Нурлыгаянны армиягә озатып, аны 4 ел көтеп алып, 1952 елны гаилә коралар. Бер кыз бала үстерәләр. Кызганыч картлыкларын гына тигезлектә үткәрү насыйп булмый. Гаилә башлыгы 1995 елда үлеп китә. Миннебикә әби тормыш иптәшен бик сагынып, аның якты истәлеген саклап яши. 3 ел эчендә ис алып чыкты, бер акчасы чакта минем мужигым. Шундай эшчән минем ерем. Мин хәзерге эшләмәгән ерләргә қолымы да сілтәмәсем менә шул хәтле жалқау хәзер ерләр. Жалқау хатын-кызга салынганнар бөтенесе. Ирле хатынлы Хадиевларның авылда ат казанган терлекчеләр дигән даны бар. Эштән курыкмадым, хезмәт белән яшьли чыныктым ди Миннебикә әби. Бузауларда карадым, ат та карадым, зәгыйфь сыерларның гына кертәләр, мине сыер саварга кертмәде минем мужигым. Анда төнне әхрән сыер бузаулый алмаса, син ди җалы беләсең анда дип. Әхрән торалар бит инде кешеләр, бер үземне генә өйдә калдырма мине, калмыйм дип. 9 ел тавык карадым, 9 ел сөт җыдым мин, нигә шәмәрдә Курсабаш белән Иләбәр арасында име. Аннан соң 3 ел армия ташыдым, калган ягы колхозда бөтен кайда нәрсә кирәк мин менә. Кайда нәрсә, бәрәңене көрәк белән алдык. Трактор булса тракторга да чаптык, бөтенесенә дә басудан шу белән дә бәләкәйдән шүпләттеләр безгә. Хатыннар сез бәләкәйләр, сез ятып тор, басып карап торыгыз, без генә ял итегәл диләр идеме, алар җыклыйлар, без шу бите бакчасыннан. Менә без армаган инде яшь кеше бит. Алла та шулай дип бирдерик. Иләбәрнең ак әби дә әле Миннебикә әби. Күп еллар авылда абыстай булып тора. Хәзер дә 5 вакыт намазын калдырмый. Яраткан шөгыле телевизордан сәяхәт тапшыруларын карау. Менә бу глобусны да кызына махсус алдыра. Шуннан төрле шәһәрләр, географик атамаларны барлый. Тәрәс төбендә гөлләр дә әни күзләре белән багалар. Бердән бер кыз Раушания ханым өлкәнәйгән көнен әнисе янәшәсендә уздыру белән бик бәхетле. Инде пенсиягә чыкканнан бирле 5 ел шушында әни белән торам. Иптәшем үптән инде. Шул әни белән яшәп ятабыз инде. Балалар үстердем. Үземнең 3 кызым бар иде. Менә 5 онагыбыз бар. Алар авырсалар да кайталар. Менә каникулга 5-се дә кайтачак Алла бирсә. Әбидә түзә инде. Балалар Аллага шөкер өйрәндек. Шушы бәләкәй генә үй булса, шушында 5-се кошкышлыны әле. Шулай итеп бергә яшәп ятабыз инде. Аллага шөкер. Шул исән сау яңадан тагы яшәргә язсын. Мин бер үзем генә монда әни булмаса белмим, мин куркамдыр дип уйлыйм. Бер үзем әрбез икебезгә бер-беребезгә иптәш инде. Шушылай. Нәрсә әйтим? Тозалык, саулык, исән сау, дөньяларыбыз тыныч булсын. Балалар кайгысы күрмичә яшәргә язсын инде Алла бирсә. Шушы нигездә әтиле, әниле булып яшәгән еллары күңел түрендә иң якты Хатирә Раушания апаның. Бердән бер бала булсам да, иркә кочакта үсмәдем ди ул. Хезмәт тәрбиясен үзенең 3 кызына да бирә. Тормыш иптәше вафат. Әни үзе дә бәк уңган булды име, безне дә дерсел кетте. Минем балаларым да Мин үзем 5-нче класста уже пишен чабадырым урманда ирләр белән. Безнең балаларда пишен чаба, бөтенесе жонда җөгерләп теге, бөтенесен эшләп үстеләр. Юк, мин әти белән урманга да йөрдем, агач кисәргә. Аяктан отлар да чыгып китте инде име, төрле вакыт булды. Ул әйтеп, әнә
Түбә калайларында әти белән бергә яптык без. Мин сыер сава белмәдем. Сыер гел типкәч, менә гел ирләр ише эшләп, шундый әти белән безнең әти бер кашын да әйтмәде, өстәл янына утырадыр, бөтенебез. 3 кыз бит инде, ни оныкларны күрмәде инде әти. Кызым тагын бер кыз булса, өстәл түгәрәк була диде, менә бер кашын да малай димәде. Минем кызым малайлар янында дип теге менә. Минем кызым гына диде инде. Мактанадыр я. Теге узатырга төшә инде, без Шәмәрдәндә тордык бит инде, 3 баланы утыртып атка индиме. Ха, минем кызлар дидер инде. Менә бөтен кеше белән исәнләшеп, әтидә генә инде менә шундый кызлар, менә шулай мактанып дигәндәй. Хадиевларның тормыш девизы бәхет ашы хезмәттә. Минебикә әбинең дә яшьләргә әйтер сүзе эш сөю белән бәйле. Бик бәхетле дим мин аны, эшләгәнне. Эшләмәгән кеше бәхетле дип аны бөтен нәрсә курса үстереп симерәләр дә, нишләтеп ябарга белмиләр. Аллага шөкер без эшләдек, ашадык, эшләдек, кышканын да ашадык, башын да ашадык, ипиен да ашадык, Аллага шөкер. Хайванны сыердан язмадык, сыер саттык булгачны, сөтен саттык, майын саттык та, Шәмәрдәнгә чаптык, күмәч чаптык, ипиеп төштек, Аллага шөкер, ашадык, тамактык булды. Үстем бөтен булды дигән шөкер, үскә бителек шикелле кирәк түгел бер кат булса. Шул җитәдер. Менә шул кирәк түгел артыга. Әни кыз онык-оныкчыклар белән Хадиевлар нигезе гөрләп тора. Яллар җиткәч биредә бигрәк тә күңелле. Бу атнада туган көн уңаеннан аш мәҗлесе үткәрергә җыйналар. Казаннан бер туган сеңлем Нурания да кайта, Алла боерса дип, озатып калды безне Миннебикә әби. Үтеп баручы атнаның мөһим яңалыклары менә шулар иде. Алга таба бездә реклама чыгарылышы. Аның соңында җырлы бүләк тапшыруында көтеп калабыз сезне.